Тюркскую молодежь вообще в первый раз вот в современной России собрали в Казани в 1992 году. Здесь появилась идея создания молодежной организации тюркской молодежи, которая сейчас находится в Баку. Мы из Республики Башкортостан, Ассоциация землячества Республики Башкортостан. Я представляю татарскую молодежную организацию «Чапчак», город Пермь, Пермский край. Почему «Чапчак», наверное, у всех вопрос, да? Да. «Чапчак» — это национальное татарское блюдо. Возможно, мы его здесь попробуем. «Чапчак», получается, это каждый кружочек — это активисты нашей организации, оргкомитет. Соответственно, все вместе мы создаем один большой чак-чак. Быел без бу фестивальне бишенче тапкыр үткәрәбез. Быел быелгы темасы аның социаль проектлау. Монда бер атна эчендә егетләр, кызлар үз проектларын булдырачак. Без аларны җиде төркемгә бүлдек һәм атна ахырында, җомга көнне алар ул проектларны тапшырачак һәм безгә тәкъдим итәчәк. Дөресен әйткәндә, башкорт телен вот тагын әйтеп китәм, бетерергә уйлаганнар, но ләкин башкорт телен тергезергә дип төрле митинглар чыктылар. Һәм без үзебез дә үзебезгә максат куйдык, уландарыбызга, улдарыбызга башкорт телен өйрәтергә, югалтмаска дип. Но монда не то, что проектлар китерү, монда проектлар язу. Шундый темага. Шунда проектлар язалар инде межнациональный взаимодействие буенча. Вот. Безгә аралашырга кирәк. Төрки халык белән, үз халык белән, каслар белән. Бездә вот, например, Сызранда татарлар иң күбесе 16 мең татар, 180 мең шәһәрдә тора халык, 16 мең татар. Шунарга күрә аралашу проектлары.